сәлем. Яңа еллар белән барыгызны да. С Новым годом. Всем привет. Самое главное, желаю всем здоровья, еще раз здоровья, стабильности, удачи, успехов, хороших вестей. Сәләмәтлек, тигезлек, барда яхшы булсын. Күптән кухнядан чыкканым юк иде, менә ниһаять. Ялларда вакыт күп. Ниләр эшлисез, нәрсәләр ашарларга пешердегез? Мин бүген пәрәмәч ясарга булдым әле. Мишәр пәрәмәчләрен. Бу пәрәмәчләрне миңа иптәшемнең әнисе, минем кайнанам, пешерергә өйрәтте. Именно мишәр пәрәмәчләре. Алар бик тиз ясала. Хәзер biraz В общем, безгә 2 стакан сөт кирәк булачак. О, Айдар, привет! С Новым годом! Вот. Значит, безгә кирәк булачак 2 стакан сөт. Я буду вот так вот немножко вам показывать. Ладно, күренәме сезгә шулай? Хәзер менә шулай. Менә шуны хәтле стакан алам, 2 стакан. Хәзер шушы сөтне biraz жылытам газда. Жылымсарак булсын. Сәлем барызга да, кемнәр кушыла. Яңа еллар белән с Новым годом всех. Вот. Әйдә, минем белән бергә. Вот. Хәзер, значит, минем сөт biraz жылына. И шул сөткә без кушабыз 2 столовые ложки растительного масла. Только 2 столовые ложки. И вот такие сухие дрожжи. Сразу же размешиваем, да, немножко солим. И все, и сразу же начнем месить тесто. То есть никакого теста у нас не будет стоять, там настаиваться, ничего не будет. Хәзер biraz гына сөт жылынсын, сөтне жылытам biraz. Сәлем, Ринат. Сәлем барыгызга да. Сәлем, Рузилә. Яңа еллар белән барыгызны да. Чистап ананың бер ягын иткән бугай. Вот. Так. Все. Телевизордан Асаф Валиевның концерты бара бик матур гына. Значит, безнең сөт жылынды раз. Хәзер шул сөткә салабыз 2 кашык май. Ну, я biraz тагын үстим. Люблю, чтобы так было помягче масло. Тесто. Все. Насалдык. Хәзер. Сәлем, с Новым годом. Как дела? Наелись? И сейчас 1 пакетик вот этого только добавлю. Асафның не бара. Менә шушындай бер пакетикны менә шушында өстим. Все хорошенечко мешаю, посолила. И хәзер добавляю он. Вот. Әкенләп, шулай иттереп, он үстибез. Хәерле көннәр, яңа ел белән. Всем привет.
durmuş. Şallar selam yamaylar bilen. Mişer peremeşini pişiremeli. Вот. Иримны жибердім кибитке. Вы знаете, что мишарский перемечи нужно есть хотық білен сметанны буписыз. Эветкіне. И шунun білен потом шуңа манып ашисыз. Это будет очень-очень вкусно. Яңа ел білен. И это тесто настаивать не надо, сразу же. Давай, пока мен тура эфирға шықтым, сұраулар берегіз. Что кого интересует, задавайте, пообщаемся. Татарша да, русша да. Добавь меня, пожалуйста. Куда? Куда добавить? Куда добавить вас? Тоже бик қатып пішіріне. Наверное, аның кішілері, қонақлары бик көп. Сармандар сәлем, яңа еллар білен. Аллаға шүкір, яңа ел бик әйбәт өтті, бик тыныш. Бізге де туғаннар келгеннер еді. Даже телефонымны қойдым да сағат 7-де қолға да алмадым. Шундай рәхәт болды. Телефонымда қолға аласы келмеді. Рәхәтләніп, yol еттік. Ойнадық, жырладық, урамға шықтық, салютлар аттық, кері кірдік. Тыныш қына, ең мұхимі тыныш қына қошы алдық. Қамырға нәрселер салдым. Қамырға салдым, значит, 2 стакан жылымса сүт. 2 қошық, қошығы нәрселер, подсолнечный май, сұйық май, біраз тұз, 1 пачка сақ момент дрожжи и он все. Міне қазір қамырны басамыз да и сразу ясы башлаймыз. Бір нәрсе тұтмайбыз. Сразу ясыбыз перемешлерны и сразу табада қыздыраршақпыз. Будем жарить их как котлеты. То есть не будем в масле. Я не люблю в масле. Вот, то есть это называется мишарский сергач. Сергач якларында нижегородский мишари вот так делать перемечи. Это меня научили родственники со стороны мужа, его мама, тетя. Они всегда делают такие перемечи вкусные. Какие планы в этом году? В этом году планы жить. Самое главное, остальное все сделаем. Аллах Тааляның ярдәме белән. Вот. Көтелмәгән шатлыклы хәбәрләр килеп торсын. Самое главное, китүләр булмасын. Юк, песок салмыйм. Мин салмыйм песок. Иң яраткан ризыгым, білесің, менің бүтін ризыклар, вообще мен тәмлі тамақ, дәвәне ете тұрған еді, тәмлі тамақ сасы көт. Шыл, мен итлей білерін яратам. Я очень люблю все итлі. Улығыз каникула. Қайтты, фотография қойдым бет бірге түштік. Вот Айгүл, ты молодец, оңған екен. Оңған екен. Әрбір қатын, татар қыздары ғымыван оңған бетіндалар бітінісі. Бізге қаны бізге сіңгендіріңді ол. Хотя вот мені әні бір нәрсеге үйретмеді. Кішкене вақытта мақсус үйретмедігендіріңді. Ей, қызым, үлгірірсің әлі, үйренірсің әлі деп әйтәдірие. Һәм өліп та кетті мәрхумкайым. Вот өзіме үйренірге тұру келді бүтін нәрсеге. Шалдан сәлем, тәмлі болсын пәлемешлеріңіз болған. Рахмет, шаллар, сізге де сәлем. Яңа еллар білен сізні. Сіздің нешік өте яңа еллар. Нәрселер пішірдіңіз, сөйлегіз.
Нендей салатлар ясадыңыз, может какой-то үзенчәлекле салат, фигурничектер дип тотасыз, хамыр яраткач. Фигурама? Фигураны мен тотмыйм. Ул минем туда-сюда жүрей. То тазарак, то ябылган, если честно. Менә хәзер яңа елда бөтенсен подряд ашыйм. Аннары яңа елдан соң антипаразитарка утырачакмын. Бик файдасын күрдем. Безнең Greenway'да антипаразитарный программа бар. Ну, нык файдасын күрдем. Ябыгу өчен генә түгел, сәламәтлек өчен, знаете, вот этих всех паразитов, которые внутри нас сидят. Җиңеллек, менә ниләр китә. Вообще гомумән менә антипаразитарный программаның бик файдасын күрдем. Шуңа күрә менә хәзер Алла бирсә, шул яңа ел бәйрәменнән соң тагын үтәрмен дип торам. Шулай итеп, әкренләп туда-сюда жүрим. Бер дә исем китми. Аллага шөкер, исән сау булырга язсын. Бөтенесе модель булырга тиеш түгел лә. Самый главный сау сәламәт булырга. Ну, гомумән минем әти-әнием таза түгелләр иде, нәселебез безнең андый таза кешеләр юк, шуңа күрә особо, наверное, это уж мне не грозит, но все равно уж с возрастом ведь метаболизм нарушается, кешенең, все равно надо держать себя в бак дигәндәй. Мин үзем, конечно, бик теге спортивный кеше түгел, кызганычка каршы спорт белән шөгыльләнмим. Начар инде ул, но ишетәсең инде. Вот шундый инде мин. Вот. Шуңа күрә хәрәкәт кирәк инде, хәрәкәт күбрәк. Су эчәргә кирәк күбрәк. Күп ашамасаң тозалмыйсың инде камыр ашый дип. Да инде. Күп ашамасаң хәрәкәт, су эчәргә күп кирәк. Бу камыр шуның хәтле күп булды, минем пәрәмәчләрем бик күп булачак, әйдә кунакка килегез. Вроде изгене ясармын дигән идем, күп булып чыкты. Матур фартук кигәнсез. Әйе. О, Римма, добрый день. Только что виделись в зуме. Вот мои партнеры, мои стали по Greenway заходить, мои. Да, бу Гүлнара бүләк иткән яулык фартук бик матур, бик файдалы бүләк булып чыкты. Кигән сайын Гүлнараны искә төшерәм. Шу. Сез нәрсәләр пешерәсез? Вообще камырлы ризык, конечно, мин соң арада бик сирәк пешерәм. Сизгәнсездер. Эфирларга да почти чыкмыйм. Что-то камырлы ризыктан без нитә башладык. Китә башладык әкренләп дигез шунда. Но вот әллә нигә бер ярый инде яңа ел бәйрәмендә можно. Тем более улым кайтты Мәскәүдән, әз генә аларны да сыйлыйм дим. Исәнмесез яңа кергәннәргә. Яңа еллар белән сезне. Асафның юбилейы бара матур гына. Безнең мәңге үзгәрмәс Асафыбыз. Субханаллах. Здравствуйте. Айгуль. Мне мои отвлекли. Озвучьте, пожалуйста, средства от тяжести при переедании. Экосорб. Экосорб. Обязательно купите экосорб. Сейчас покажу. Вот. Вот такой вот. Вот все праздники, благодаря ему, вот даже видите, у меня уже тут вот сколько осталось, благодаря ему прошли супер. Ни тяжести в желудке, ни проблем с пищеварением, ни тошноты, ни рвоты, ничего. Вот, только вот это вот спасло нас всех. Видите, это экосорб. В день, прямо
стакан воды, немножко столовую ложку нашу шайберна бутысыздар. И все, и шуну сейчас шеп эйвер вообще, шеп. Очень всем советую. Сәлем. Программамыз кыйммәтле исеме. Программа безнең түләүле түгел. Анда кирер өчен бары тик продуктны аласыз да и все, и кирәсез. Продукцияны 51 көн бара только. 50 көн. 50 көн нужно будет воздержаться от мучного, от жареного, от сладкого. И барсында түгел употреблять. Но бик әйбәт файдасын күрәм, конечно. Вот. Сәламәтлек өчен файдасын күрәм. Нисколько теге ябыгы өчен. Бу Greenway товары экосорб дип атала, бәясе күпме? Юк, бу Greenway экосорб, Б белән экосорб дип атала. Бәясе аның, так, бу бутылочканың ой, хәтерләмим дә инде, хәзер алдамыйм. Кемгә кызыксынасыз, миңа личкага языгыз, язырмын. Но ул бик озакка җитә. Менә бу бер бутылка миңа 1 айдан артыкка җитте. Ой, хәзер бу мине төшәме инде, блин. Һәм менә булай куйым әле бераз. И вообще безнең бәяләр кыйммәт түгел. Greenwayда бөтенсе бәяләрне кыйммәт дип тора, кыйммәт түгел. Самое главное, сыйфатлы и кыйммәт түгел. Вот, сорауларыгыз булса сөйлим, нәрсә кызыксындыра. Менә күптән түгел генә безнең кремнар чыкты, үзебезнеке. Шундый әйбәт кремнар. Натуральный все, без химических добавок. Бәяләре дә әйбәт. 280 сум, 250 сум. Вот скажите, где вы увидите, где вы найдете такие экологические крема наши? А, вот экосорб 950 сум, рахмәт. Менә бит, помощникларым бар монда минем. Вот ведь кешеләр куллана белә. Привет, исәмсез, что готовите? Пәрәмәч готовлю. Рахмәт. Так, менә минем хәзер камырым уже әзер. Аллага шөкер. Хәзер ясый башлыйбыз пәрәмәчләребезне. Кызым, ишекне яп әле. Нәрсәне чистартмый, например, әйтегез миңа. Мен сезгә әйтәм. Кызым, ишекне яп әле, пожалуйста. Например, әйтегез. Алсу. Конкретно. Менә мин көн сайын чистартам. Раковина чистартам, душевая кабина чистартам, унитаз чистартам, шуның белән плитәмне чистартам, табаларымны чистартам, кастрюльләремне шуның белән чистартам. Әйтегез әле, нәрсәне чистартмыйсызның? Жу бетергәч, мастер-класс күрсәтәм. Нитеп бетергәч, әзерләп бетергәч. Давай, языгыз конкретно. Нәрсәгезне чистартмады, мистик? Мине алдалай алмыйсыз, мин уже бөтен әйберне тикшергән. Шуңа күрә доказать могу сразу же. Значит, дөрес кулланмагансыз. Значит, так вот. Так, менә хәзер карагыз әле, нәһә мин сезгә камырымны бераз менә шулай бырып. Хәзер менә булай итеп күрсәтим әле. Менә шушындый. Күрәсезме сезгә? Менә шушындый камыр булып чыкты бу. Менә. Менә шундый бик әйбәт кенә. Хәзер менә шуның белән порошок турында сүз барамы? Бездә бар паста мистик, а бар порошок мистик. Это разные вещи абсолютно. Вот. Если порошок турында сүз бара, то аның белән нужно стирать белые вещи,
чистить можно, чайники. Вот. Да, меня кімдір, видите, кімдір куллана ала, кімдір куллана алмай. Һәрбір кішіге ярап булмай бу дөньяда. Так что комнатны да бөтен кеше алны яратмый, эме? Бер әйбер бөтен кешегә не может ярарга. Шуңа күрә унитазны мистик белән җуасызмыни? Да, унитазны мистик белән, паста мистик белән җуам. Но хәзер мин еще куллана башладым безнең пластиналарны. Алар тоже бик әйбәт чистарталар. Бер пластинаны прям салам да унитазга и ёршик белән чистартам. Нык опак була. Менә шул. Так что, беләсезме, это так не бывает, что вот молоко, скольки видов есть? Кто-то покупает корову, да, фирму, кто-то покупает там, что, какие еще есть фирмы там? Короче, сейчас молоко, безнең, бер 20 видов, име бит. Кемгә нәрсә ошый, шуны ала. Шуңа күрә не бывает так, что все всем нравится. Вот. Кто-то приноровился, менә мәсәлән мин кичә түгел, яңа ел кичәсендә минем бар шундый мельхиоровый посуда. Әнидән калган, мәрхүм әнидән калган. Ложки, вилки, ножи. Алар карала бит инде мельхиор торганда. Вот. Мин алдым да кичә, шул яңа ел кичендә. И прямо 15 минут эчендә чистарттым паста мистик белән. Оппак булды минем шул ниләрем. Вот. Любой пластина белән чистартып була унитазны. Любойны саласыз и любой белән чистартып була унитазны. Еще мин бачок иченә салам. Вот. Хәзер туктагыз. Монда мин шәрбәтен мине. Хәзер. Мельхиоровый посуда бар минем, менә шушындай әнидән калган. Вот видите? Ул карала торганда. И вот мин аны паста мистик белән чистарттым. Менә оппак булды ул. Бер нәрсә дә итмәде. Ну, знаете что? Вот иң мөһиме бит нәрсә, иң мөһиме бит хәзер средстволар муеннан кибетләрдә. Вот иң мөһиме бит состав. Для меня важно, что я не вдыхаю вредный состав. Для меня это важно. Так, все, хәзер без перемешләрне ясый башлыйбыз, яме. Менә, то есть камыр уже, видите, так быстро, яме. И менә хәзер уже шундый түгәрәкләрне әзерләп. Нәрсә ишек ябарга әйтегез, пожалуйста. Ой, ябыгыр өчен мин сезгә әйтер идем только бер әйбер. Менә безнең марафон красоты үтте, яме, яңа алдына. Бик күп кызлар анда катнаштылар. Резкий ябыгу, никогда ни к чему хорошему не приводит. Если вы камырны ясадың да, нәрсән да? Перемеште ясыйсың, шулай тиз рецептын әйтәле. И рецептын минем рецептлар страничкасында бар. Тагын язырмын, яме. Эфирны мин саклыйм, башыннан ук карарсыз, күрсәттем ничек ясадым. Так вот, по поводу ябыгу. Резкое похудение никогда ни к чему хорошему не приводит. Резкое похудение — это значит резкое поправление. Я так считаю. Все должно быть постепенно. Если вы не можете похудеть, значит у вас что-то нарушено в организме. Вот это целое, на самом деле, это биг сложный брэйвер. Резко нельзя худеть. Это должно быть все постепенно. Конечно же, это питание, конечно же, это движение, и, конечно же, это су. Менә мәсәлән, безнең марафон булды красоты перед Новым годом, и безнең анда марафонны алып баручы менә шул нинди хатын, ул очень сильно контролировала и прямо соннаттырга кушадыр кызларга, сколько они воды пьют. Потому что менә кем суны әзешәдер, шуның весы әкрен китәдер. Вот.
Ну, конечно, һәрбір кеше үзенең продукциясын мактый. Менә мин нәрсә белән кулланам, шуны мактыйм инде, ничек инде? Как так? Если мне нравится, мин мактыйм, не нравится икән, мактамыйм. Миңа, например, Greenway-ның кайбер әйберләре ошамый икән, мин аларны просто алмыйм. Сез бит менә пятерочкага җөрисез, сезгә бит бөтен әйбер ошамый бит анда. Сез что-то берете, что-то в другом магазине берете, правильно? Что-то в Бәхетле берете, что-то в Ашане берете, что-то в Метро берете. Здесь то же самое, это интернет-магазин такой же, как и iHerb, как и все остальное. Ну, күбешрәктә миңа, мәсәлән, айтам бит Greenway-ның аның 11 линеек продукции, монда и косметика бар, и сабын бар, и шампуньнар бар, и витаминнар бар, и салфетки. Шуңа күрә һәрбер позицияда минем үземнең яраткан нем бар. Я не говорю, что мне там все нравится. Кайбер салфеткалар миңа ошамый, мәсәлән, мин аларны просто алмыйм. Шуңа күрә, ну, конечно, мин үземнең кибетемне мактыйм, нишәп мин кешенең кибетен мактарга тиеш? Мин бит үземнең кибетемә йөрим. Это нормально. Менә сез үзегезнең кибетегезне ачасыз да, и кешенекен мактыйсызмы, или үзегезнекен мактыйсызмы? Монда шундый нәрсә бит инде. Так что это все абсолютно естественный әйбер. Лилиюшка җырлый. Елмайыгыз, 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 матур үтсен көннәрегез, кичләрегез. Гөлназ, сәлам. Әйдә, подключайтесь, авыл апа кая. Пәрәмәш пешерәм, мишәр пәрәмәшләрен. Елмайыгыз, елмайыгыз, матур үтсен көннәрегез, кичләрегез. Ты умеешь готовить пирожки? Умею я готовить пирожки. И пирожки, и пироги, и пәрәмәш, и бәлеш. Сез ничек кирмешә калдыгыз, сезгә инде продукция ошамыймы? Ну, бүтән җырчы инелдә дип мин инелгә барырга тиешме? Менә миңа Greenway ошый, миңа Greenway продукциясе ошый. Әйтәм бит тагы бер кат, бөтен кеше бәхетлегә җыри дип мен бәхетлегә җиргә тиешме? Или анда перекрестокка җиргә тиешме? Һәрбер кеше үзенә нәрсә ошый, шуны сайлый. Миңа Greenway ошый. Мин бу сорауга инде 100 тапкыр җавап бирдем. Зәмирә, ие, бүген кыз тапты, Аллага шөкер. Сөенечле хәбәр. Вообще, ел, Аллага шөкер, сөенечле хәбәрләрдән башланды. Так, все, менә мин әзерләп куйдым. Күрсәтим әле сезгә. Менә карагыз әле. В общем, менә шушылай иттереп, хәзер без әзерләп куйдык, име? Менә монда минем фаршым. Менә хәзер табаны куябыз. Һәммәм дә кабызыйк әле сезгә күренер өчен. Все. Хәзер менә шушылай иттереп, пәрәмәш ясый башлыйбыз, яме? Ирегез мишәрме? Ие, ирем минем мишәр. И еще знаете нинди мишәр? Сиргач мишәре. Так, все. Хәзер иң кызык процесс башлана. Без моны хәзер табаны кызырга куйдык, име? Хәзер менә монда тизеп куям мин итләрне. Табаны майлыйм. Майлыйбыз обычно менә ничек котлет кыздырасыз, шулай итеп майлыйбыз, яме теге майга батырга тиеш түгел пәрәмәш. Мин андай нәрсәләрне, вот шуңа күрә миңа мишәр пәрәмәшләре ошый да, что теге сез Лилия Муллагалиева белән без дуслашып киттек, беләсеңме, менә без аны һәрвакыт үзебездә искә төшерәбез. Ничек дуслашып киттек без. Кстати, фаршка име мин әзгенә су кушам, чтобы фарш был мягкий, сочный. Ну, такой, чтобы не сочный был. Вот. Лилия белән без уже 15 елдан артык дус. Безне шул сәхнә таныштырды инде. Ничектер шул мероприятиялар аша, концертлар, ниләр аша. Шулай аралаша башладык та, үз-үзеннән инде шулай иттереп якынайдык. Аннары соң гаиләләр аралаша башладык. Аннары соң безнең бергә поездка булды чит илдә.
Менә шулай иттереп. В общем, хәзер мин сезгә күрсәтмәкче булам. Ничек? Ну, күпләрегез беләдер инде, но может кайберләрегез белми, просто белмим ничек камерадан борырга, чтобы сезгә было видно. Ха. Менә шулай иттереп күренәм сезгә. Biraz булса да. Менә шулай иттереп хәзер бөклибез. Менә шулай иттереп. Менә, күрәсез име? Очрашканнар көннәр төн белән, бу дөньяны белгәнем менән алып, синең барлыгыңны мин беләм. Кайчандыр без бу җырны Рәсим Низамов белән җырлаган идек. Кызганычка каршы ул язма сакланмады. Телевизорда концерт булды, бик матур, мин алтын күлмәк белән кара каршы утырып. Но ул язманы бетергәннәр, кызганычка ул сакланмады. Менә карагыз, менә шушындый пәрәмәчләр. Хәзер без аны башта менә шушылай, менә моның белән итәчәкбез. Кыздырачакбыз. Тишекле ягы белән башта оска каратып. Хәзер мин башта ясап бетерәм дә, аннары күрсәтермен, яме сезгә. Жылы якка, сорамагыз да инде аны. Прямо күңелне әрнеп тора. Ярамый бит әле барырга. Ярамый. Тәшем дә эшли. Пока күтне кысып идәгенә утырабыз инде, шул дөньялар күрәсез бит инде әле. Мишәр пәрәмәчләр нәрсә белән аерыла? Что сразу тесто делается, сразу и сразу табада котлетны ниткән кебек кыздырабыз. Мой эчендә түгел, как обычный перемечи. Бер ялкына ябалка тырылып, сөюлган дарул ахыры, сөюлган дарул ахыры. Син кайда, мин шунда захирым, йотланам, йылыйм һәм көләм, мәхәббәт ылдымда баш иям. Син кайда, мин шунда захирым. Эх, яшьлектәр искә төште. Бу җырны яшь вакытта җырлыйдыр идем. Йылдыз атылганда гомерләре янып югала, мәхәббәт гомерләрдән азым, мәңге яна, мәңге җырлана, мәңге яна, мәңге җырлана. Син кайда? Кстати, видео сакланмаса да, аудиозаписи минем Рәсим Низамов белән җырлаганны, менә шушы дуэт интернетта бар. Җыеп карагыз әле, дуэт Галия белән Захир, Айгүл Бариева, Рәсим Низамов килеп чыгачак. Вот, без бу җырны тоже башкардык. Син кайда, мин шунда захирым. Мишәрләр нәрсәсе белән аерыла? Үткенлеге белән, наверное. Аннары сөйләшүе белән, аларның бит инде диалект икенче төрле, барыбер мишәрләр аерылалар инде, алар аерылалар характерлары белән.
Вот. Все равно это же, скажем так, bir разновидность. Так, міне бір партияны мен ясадым. Қазір қараңыз әлі. Міне мында. Қазір міне шушыны. Міне мында қыздырабыз. Қазір міне мен енді чуть-чуть прибавлю, еме? Міне бұлай тұрып, бисмиллахиррахманиррахим. Міне шушылай. Башта. Міне котлетті қыздырған кебек, еме? Мой, видите, менің көп түгел. Теге мой ішінде батмый. Вот шушылай тұрып. Міне шушылай тұрып қыздырабыз. Башта қызашу яғы на медленном огне. И анарысын перевернем. И крышкой закроем. И будет там вот бульон нетіп кеткенше, бурлит еткенше қызашақ. Шол. Міне қазір Лилия білен асап жырлай гитара. Та-тай, агратам шол жырны. Бедре шешін таралады, қараған yok, ненде bulamadı. Бәтәш, Лилия, сәлем. Bu maydanda konцерт var Asaf'nın. Yok, обычный табада, любой табада пішіресіз. Вы что? Никакой махсус табалар керек меймінді. Эй, гитара, қолдар жидегіне, жиде қият арасынан, сайладым сенегіне. Эй, гитара, қолдар жидегіне. Сәлем, сәлем. Яңа yıllar білен. Сізні қорап етіңіз мұнда. Сайладым сенегіне. Сәлем анда барсына да, Лилия. Ох, мәш келесіз. Мәш келесіз. Молодцы, барсына да привет передавай, еме? Яңа yıllar білен құтыла барсында. Біздің есімнен де. Көруде ғашық болдым, бір көруде яраттым. Ақылы күлмәк киген сіңлер, итәкләре кең екен. Сандуғаш, сандуғашқа тең, әмін кімге тең екен. Ей гитара, қыллары жидегіне, жиде егет арасынан, сайладым сенегіне. Ей гитара, қыллары жидегіне, жиде егет арасынан, сайладым сенегіне. Сайладым сен. Бұл біздің яшілік енді. Эх, әлік жырлар матур еді. Қайшан пробалабыз. Қазір сразу міне пішеді. Міне перемешні қотық білен сметанны бутап, деме? Шуңа малып, шулайтып ашарға керек. Сіз біләдір егізмі шуны? Именно мишер перемешлерін шулай ашарға керек. Так. Міне қазір бір партия менің ұжымында қомырым. Шоның қатлы матурғына оварып бара. Эй, гитара. Хай, көрсетемін сізге, еме? Әзір. Қызғаныш қоллар кеуіне. Әзір. Шой тұрып.
Менә әйләндердем. Күрәсезме дә? Менә хәзер. Менә буларны азгына, конечно, надо было еще подержать. Кыздырып. Буларны переверну мин. Менә булар әйбәт кызган. Менә буларны шулай итеп, капкач белән каплыйбыз да, и капкач астында менә монда бульонны ниткәнче, эме? Бурлит иткәнче тутабыз. И аннары все, и готовый була. Вот. Тазарам инде миндә, ничек тазармаспа. Просто все надо в меру. Туда-сюда жрим инде мин тоже, туда-сюда. Так, хәзер. Хәйрәмәш бик күп булып чыкты. Киле кунакка. Ял итсен әле. Шул сорауны кайчан бирерсез дип уйлаган идем, Алия, наконец-то бирдегез. Мин бу сорауны. Ял итсен әле бераз. Булышасы килсә үзе килә, ул килмәсә чакырмыйм, мәҗбүрләтмим. Өлгерер әле. Ял итсеннәр, рәхәтләнеп. Миңа бит авыр түгел. Менә авыр булганда чакырырмын. Агылай нормально. Берәрсә үз вакыты белән. Камырын инде калмыкта җәясез. Хәзер күрсәтермен, яме җәйгәндә. Так, хәзер мин моны каплыйм. Хәзер мин моны каплыйм. И шулай итеп, әкрен утта яна. Яулыкны каян алдың? Яулыкны бүләк иттеләр. Гөлнара бүләк итте. Гөлнара Габидуллина бүләк итте туган көнемә. Яулыкны да менә шундый матур фартукны да күрәсезме? Стенада ул сәгатьләр түгел, ул безнең тарелкалар. Кайсы илдә булдык, шулардан менә карагыз. Это все те страны, где мы были. Менә камыр менә шушындый калынлыкта. Менә күренәме? Вот. Кемдер сораган иде. Камырның инде калынлыкта. Бик юкада түгел, бик нечкәдә түгел. Эфир хәзер скоро бетәрдер инде. Bir сәгать кенә бит бара хәзер эфир. Элек Инстаграмда кызыграк иде эфир. Хәзер әни кешенең балаларын сөйләсе килгәннәрне булсын. Тем более әйтәм бит, улым Мәскәүдән кайтты. Каникулга гына тәмне әйберләр пешерәсе килә, сөйләсе килә бит инде. Ял итсеннәр рәхәтләнеп. Өлгерерләр әле эшләргә. Әйтәм бит, мине әни тоже бер нәрсәгә өйрәтмәде. Өлгерерсең әле кызым диядер иде. Аллага шөкер, бөтен нәрсәгә өйрәндек. Каннан сенә инде ул, сеңә барыбер. Так. Якыннан күрсәтә әле тәлинкәләрне бик җимелдәп торалар, күрәсе килә. Туктагыз әле, тәлинкәләрне күрсәтеп булмый, мин бит әле пәрәмәч әзерлим пока. Пока кулларымны нитмим инде, яме? Хәзер. Минем уже bir партия әзер була хәзер. Менә шулай иттереп. Соğustırmalar yiyip temli değerlemeşler dünya irete o. İrete, конечно. İrete. Boşuna
Bilse bütün nersege iğreti. Söylemişlerim iştesiz mi? Kıtır pıtır kire başladılar уже. Ne? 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 Mine bulyon уже koyunuyumunda. Hazır bunu sıvaralım. Yanında eğilmeye koyalım. Hazır. Готовые результаты кусочек yemek. Çok güzel. Так. Так. Bismillahirrahmanirrahim. Yine şunday motorlar buldu. Şunday tekiler buldu. Pişip pişmey deb qo'rqmag'iz, biyaybat pişe. Har ko'rsatam yema. İkinci partiyani boshqa soling da. Tastımal üstüne ben paket koydum. Şunun üstüne. Bu yolsa da şu isi temli çıktı. Şu Korakzali Instagram tizden islerini de yite başlasa ime başı şap ola. Ben bunu alıp sizge ko'rsatayım da endi bütün telefon onga batib bitti. Sizge ko'rsata. Mana shu shunday birinchi partiya hazır bo'ldi. Ko'rasizmi? Mana. Hozir men qoplayim da istin. Пока shulay nida tursin joyda. Mana bunda kelib jetgach tenekelerini tezgina ko'rsatib olam, yema. Потому что meni bunda rizqni qoldirib qo'yaram uzoqqa, o'zingiz bilasiz. Вот. Всё. Так, hozir bitta paylanishlarim. Всё, qo'ynab tursin. Pek akkuratli motorik berasiz. Rahmat. Da, mening marhum eniyim shunday edi, bilasizmi? Вообще, menali eni shekilli baribirda eni вообще usta yasaydir. Kichkina aytib bitin aybini yasaydir marhumkayim. Bitin nezik shunday tigi. Ey, o'rnlari jimaqta bo'lsin. Sog'indirar shu shaqlar. Boshına eğleni, alıp kışına yapkan bir kınını Zeynep bilmeyen yaşayıp başına yoluk yapılan kışkına yesiniz de işimi şaktı. Mişer'ge kevge şakaş Mişer'lerini bitesin indi. Rahmacılar güzel bir motor tavuşu olsa. Rahmet. Mene kuşulup jırlarla bir tanış jır yuvarlı mında baka televizordan kuşulup jırlar edim tağın. Так. Baka. İkinci partiye şey уже. Bu yakka da suzu güzel aşıp qarayk. Hazır suzam. Negiz. Temli bulsun. Temli bulsun. Hazır. Hazır. Mine şulay ettirip, beremeşti şulay tez yasap bulanı. Kütesi yok, komurtturğançı, bozğançı
Сразу ясайсыз да, сразу ясап қоясыз да, тіге. И бик майлы да түгіл артық. А то тіге була бит перемешні мой ішінде. Ой, мен андайны вообще ашай алмайм қазір. Уже неше еллар менә шул иптәшемнең әнисе, қойнанам шулай иреткәнчә. Да, вон, иптәшем дә монда. Үзе язып утыра. Самая лучшая приправа катык сметана. Катык белән сметананы, кибет сметанасын бутыйсыз. И шуңа манып перемешне ашыйсыз. Шундый тәмле була. Менә монда бик күп сорадылар инде, камырын инде эфирның башында күрсәткән идем. Ну, кемдер әле генә керде. Шуңа күрә сезгә кабат әйтәм камырын инде. 2 стакан жылымса süткә, 2 кашык подсолнечный май, сыйк май, һәм бераз туз, һәм 1 пачка саф момент. Сразу же саласыз дрожжи, бутыйсыз сразу же. Онны сразу саласыз, камырны басасыз и сразу ясый башлыйсыз. Bir нәрсә көтәсе түгел. Вот. Ассаламу алейкум, алейкум ассалам. Вообще рецепт у меня есть на моей страничке рецептов, но еще раз сохраню. Этот эфир я сохраню тоже, яме. Кемгәдер может пайдасы тияр. Вообще рецептларны саклагач уңайлы бит. Үземә дә уңайлы минем шулай рецептларны саклап куярга. Огненные средства от жирных пятен. От пятен жирных есть, смотря от каких и смотря где. У нас несколько средств. Вот. Есть порошок Мистик, есть паста Мистик, есть экспресс-очиститель. То есть есть несколько средств, поэтому... Пожалуйста. Эй, балақайларым, ничек күрсәтем инде мен сезгә барсында? Минем бит 2 генә кулым, мин бит пәрәмәш ясыйм. Пәрәмәш ясыйммы или күрсәтеп торыйммы барсында сезгә? Еще әйләндерергә кирәк табадагысын. Еще мондагысын ясарга кирәк. Еще сезгә сезнең белән аралашып, сезгә җавапларыгызга, сорауларыгызга җавап бирергә кирәк. Менә телевизордан Газинур Фарукшин җырлый. На куртке пятна. На куртке пятна можете, значит, попробовать пастой Мистик потереть прямо по этому пятну. Или кипятком замачиваете в порошке Мистик оранжевым. Вот. Но если это уже давнишние пятна, вряд ли что поможет. Сразу говорю, чудо не ждите, обманывать не буду. Вот. Если это пятна вот только сейчас, вот свежие поставленные, тогда вам поможет вот это. А если вообще только вот свежие пятна, которые сейчас только поставлены, экспресс-очиститель справляется со всеми пятнами, с любыми. Вот. Вообще, дуслар, айтып алайым әле эфир вакытында, может кому-то будет интересно. Ой, менің мұнда перемешлерім уже вовсю піштілер. Қазір мен екінші партияны күшәтейін әлі. Ах, моторлар. Так. Міне. Міне. Көрәдіңіз ме? Пәрәш. Шулай қоплайбыз қазір. И ушында піше. Стирать кухонные полотенца. Супер. Все старые пятна стирались. Просто чудо. Ой, Римма, я очень рада. Расскажите, как вы это сделали. Поделитесь со всеми. А то некоторые люди здесь не верят. И еще хочу вам рассказать. Ну, это только те, кто бизнес-ориентирован. Кому интересно, вы можете прийти к нам в команду.
То есть не только пользоваться хорошей продукцией, но и зарабатывать деньги. Вот. Ирімні де көрсетінде. Ник менің ирім музейный экспонат түгілі көрсетірге. Нәрсе деп көрсетемсің мен сізге аны. Менің иримді бүтін кіші көргені бар енді фотографияларда көресіз. Істен қоплайым ие. Міне бит істі қопладым. Міне қазір ол екінші яғы әкірінгіне піше. Все, как раз менің мұнда итім де біті, омырым да біті. Прямо глаз алмаз болды бұл. Аллаға шүкір. Вот, так я про бизнес. Если кто хочет к нам в команду, в бизнес, вместе с Greenway зарабатывать еще и деньги, кто бизнес ориентирован, пишите мне. Біздің қазір как раз таки до 6 января бара набор яма. И кім қазір кірі біздің командаға, у вас есть возможность в январе в месяц выйти на доход от 30 тысяч и выше, и плюс еще получить за быстрый старт литра 70 тысяч. И плюс еще участвовать в розыгрыше 1 миллиона. Вот. Набираю в группу всех, кто хочет, в мою команду, новичков. Звоните, пишите. Лично узым барсынада иретешекмен. Вот. Зумнарда біз көршәбіз. Полностью контроль булашақ. Но сразу айтам. Ішсізлер шалтыратмағыз. Кто надеется лежать на диване и зарабатывать миллион, того не приглашаю, сразу говорю. Только те, кто действительно хочет работать и зарабатывать на себя. Вот. Рахмет. Я хочу, я говорю. Каримова, Каримова ваше имя, 111, я не знаю ваше имя, напишите мне в директ, пожалуйста. Неважно, откуда вы, неважно, из какого города, из поселка, из деревни ли, это абсолютно неважно. В моей команде есть девочки из Башкортостана, из Тольятти, из Оренбурга, из Чувашии, из Альметьевска, из Челнов. Поэтому пишите в директ, сразу говорю. Зато вы будете работать на себя. Здесь не будет никакого начальника, никакого этого. Все обучения проходят в Zoom. Мало того, у нас 8 января стартует очередной поток школы будущих миллионеров. И вы можете его пройти бесплатно. Вот. Активировав контракт. Big сыйфатлы продукции для куланов. Еще там вообще дошло. Так, у меня уже сторонние. Ой, шунды матуруллар. Субханаллах. Машаллах. Вот Римма написала вам рецепт, как выстирать. Залить кипятком салфетки, плюс 1 неполная столовая ложка порошка мистика, оставить до остывания и все без особого усилий, просто прополоскать. Вот, пожалуйста, вам. И самое главное, что там нет химии в составе. Это же самое главное. Вы не вдыхаете эти все парабены, сульфаты, всю эту химию. В Greenway есть не только салфетки, порошки, пластины, есть витаминов куча, лечебные чаи, косметика, декоративная косметика, помады, тени, подводки. Также есть уходовая косметика. Наш шикарный крем-наршак. Между прочим, бейляры и кизилли, и кизитмешсум. Шикарная косметика. Крема, маски, крем для век, для сухой кожи. Понимаете? Что курясыз әллә қойларда әллә кімнің продукциясын алғанша біздің продукцияны қолданып, экопродукцияны қолданып, еще өзіңізге кері ақша қайтарасыз, еще деньги зарабатываете на этом. Все, кто понял, все давно уже здесь. А кто не понял, кілібет алар шиттен. Пора. Ну, это каждое личное дело каждого. Я никого не заставляю, просто рассказываю себе. Вот, у меня к вам деловое предложение, комментарий ли, мне пишите. Так, короче, меня уже следующий уже эзер была сейчас. Ой, и следующий-то темно. Сейчас я вам покажу, как тютелька в тютельку у меня тут все закончилось. И мясо.
И тесто. Я люблю, когда вот так все закачивается чучелька в чучельку. Ничего не остается. Радость со слезами на глазах. У нас очень дружная команда, очень хорошие девочки, мальчики в нашей команде. Мы встречаемся в Zoom, встречаемся живые встречи. Каждый месяц у нас бывают встречи. Вот сейчас у нас будет в феврале очень классные. Мы поедем 6-7 февраля на базу отдыха вместе с командой, с мужьями, с детьми. То есть это же не только бизнес, это общение. Тут вообще все, и бизнес, и общение, и хороший продукт, понимаете? Шумакуря, всем мы рады, все, кто хочет к нам в команду Greenway, звоните, пишите. Вот у меня здесь на кухне все гринвеевское. Сейчас вот шляпа трягач курсаторна созря. Все гринвеевское. Салфетки, полотенца, экосорт, вон витамины стоят. Здесь вот паста, здесь вот салфетка для посуды. Никакой ферри, никакой комод, ничего нету, Аллахашка. Хочу стать миллионером, но чтобы жена об этом не узнала. Давай. Тогда тебе надо записаться не к жене в группу, а к другому наставнику. Чтоб жена не узнала. Главное хотеть. Мысли в космос отправлять и позволить себе. Нет, это я не про Инель, это про Greenway. Тынкышы Инель дипсырында, Инель дип. Я в Greenway, не в Инель. Халяль и халяль. Мен шуның ординарный кіші болдым енді. Міне бүтін кіші барған жерге бармадым енді мен. А муж у вас гринвейский, конечно. И муж, и дети все гринвейские. Спрашивает мой муж, главное. С слезами на глазах. День Победы. Продукт халяль, да. Вы уже спрашивали, по-моему, об этом. Я ответила, что продукт халяль. Есть документы полностью. Так что у нас очень много восточных стран занимается этим. У нас международный бизнес. Сейчас мы скоро открываем Арабские Эмираты. Азербайджан, Дагестан, Чечня, Узбекистан. Очень многие партнеры оттуда. Так что... То есть ислам дининен партнерлар, яулык кигеннер. Неужели вы думаете, если продукция была не халяль, они бы этим занимались бы? Так. Так что вот сейчас, до 6 января, у вас есть большой шанс не только стать партнером, но еще и в розыгрыше на 1 000 000 рублей участвовать. Меня қараңыздар, икенші партия пішті, қазір көрсетем сізге. Жайымда қоямын да. Ойнарлар, моторлар. Қазір тағы бір партияны қойым да. Әйдегі жырлайбыз лучше. Соңғы арада яңа ел жеткеш те менен команд бір жырны мені таныштырыңыздар. Меңа директқа yazыңыз. Директқа нешік yazarга білесізме? Личкаға меңа yazыңыз. Обязательно таныштырам, барысын да аңлатам. Вот. Так. Все. Тағын бір партия тырттым. Жилеп кенә шабып китте. Конечно, күп. Без бит күп. Кунаклар килә миңа. Аллага шөкер, ризык булганда пешерергә кирәк. Менә шулай култты. Ашалау борчылмагыз. Минем күршеләрем бар. Борчылалар монда, бик күп пешерәсез дип.
Allah'a şükür pişireriz. Joy kelgende. Bulsun. Mene как раз глаз алмаз. Mene все в чучельку мында. Farşı da bitti. Komır da bitti. Прямо надо же. Скитмени булган бу вообще-то. Батюшки. Смотри, сейчас покажу. Теге usta. Mene qarag'zali. Mene farshim da bitdi. Qo'mirim da bitdi, ko'rasizmi? Mene. Menimda 3-partiya. Nima? Hozir men sizga hozir paramashlarni ko'rsataman. Mene. Motorlarmi? Temnilar, motorlar. Hozir пока tursanimda. Pishib. Tepamni yasab bitiramiz-da. И все. Sizni bilan bit ko'ngilli, bit tez yasaldi. Вот, ish frontig'iz ko'rinmay. Mana buni nechik ko'rsatirgan so'ng endi tag'in ish frontim ko'rinsin deb. Так, сейчас попробуем вот так поднять и вот так опустить. Ko'rinadimi nahar ish frontim? Aytirsiz kurshi kelib ishladi deb. Artistlar bitalar jırlab qina jiri bir narsa ishlay olmaylar bitalar deb. Шулай кіші шулай оғыла бет как в аптеке. Түгел кіші. Да, как в аптеке, не говорите. Бұл песім мен яратам. Ағылатын ғана, жыр болып мұңғана, кімдерді қоядыр кетелі. Ағылатын ғана, жыр болып мұңғана, кімдерді қоядыр кетелі. Көңілде ерген ұяр, түшлерге кірген ұяр, қойсығы сағынмай тегіз. Бәшілікнің таңына, вәғділер қоқына, тезірек әйленіп қойдыңыз. Яшілікнің таңына, вәғділер қоқына, тезірек әйленіп қойдыңыз. Hatırlıyorsunuz mu bu jurna? Все. Соңғы перемеш. Не подсматривай. Она мне мишарым келіп жетті уже. Все. Болды бұл. Mene. So'nggi peramashlarini yasab bitirdim. Mishar peramashlari. Все, hozir bularni qizdirib bitiramiz-da. Ha, ko'rsatayman men sizga mana bunday bitirib. Tag'zali, birasini ko'tarib, mana bunday bitirib. Ато ko'rinmaydi siz bitta ish frontig'iz. Mana shulay bitirib, на слабом огне ular mana shulay qizalar. Bunda уже tagilari qolgan edi. Вот. Bu tagi payramashlardan qolgan nelar qoldi bunda. Mana buni hozirdan shulaytirib, mana shu shulaytirib, tava ostida u pishe. Вот.
Все. В общем, барыңызға да қайырлы матур күндер тілеймін. Тағы бір тапқыр барыңызны да яңа еллар белән құтлыйм. Менә күрсәтим әле готовый пәрәмәчләремне. Менә шулай иттереп пешәләр алар. Мишәр пәрәмәчләре. Катык белән каструльда аш пешәндә. Барсын да күрәсез сез, Тизрәк әйлән. Менә шулай күрсәтим әле. Вот. Все. Менә монда тагын менә шушы бер партия пешсә, тәмләп, матур иттереп шәйләр эчәбез, ашыйбыз. Сезгә дә матур хәерле көннәр. Барыгызны да тагы бер кат яңа еллар белән котлыйм. Саулык, сәламәтлек, тынычлык, тигезлек барыгызга да. О, нинди матур җыр яңгырый. Сүндермәкче идем, эфирне сүндермим әле. Әйдәгез бергәрәп җырлыйбыз. Bir kayşan etmesin ağır söz, kıska ey kıska ömürler. Hazır mı size kursatım pəraməşlərdən nəsə bilən aşırığa gerek. Hazır. В общем так, берете сметану, коток, вот, берете сметану, бұларын бірге бутыйсыз, и пәрәмәшләрне шуңа манып ашыйсыз. Иң тәмле шулай була, вообще супер булалай. Менің құлақ болса да, тап миңа шул вакыт жылы сүз, ауыр сүз әйтәсе килсә дә, әйтмәсин сөеклем, әйтмә түз, әйтмәсин ауыр сүз, әйтмә түз, йөрәкне байда. Менә карагыз әле, видите? Катык белән сметана менә шулай бутыйм да. И пәрәмәшне шуңа манып ашыйсыз. Бик тәмле була. Менә шулай иттереп. Әйтмәсин авыр сүз, әйтмәсин, йөрәк бит байда яралар, җырларны шаулатып җырлыйсың, гөрләтеп яшисә бар әле. Бик минутлар булса, тап миңа шул вакыт җылы сүз, авыр сүз әйтәсе килсә, әйтмәсин сөеклем, әйтмә түз, әйтмәсин авыр сүз, әйтмә түз, йөрәк бит балайда яралар, җырларны шаулатып яшисә бар әле. Ашап күрсәтмим инде, юк.
Yok yok, алай нетмейм, ты что? Нету. Алсын инде үзегез ясап ашарсыз, яме. Ярар, дуслар. Гринвейверләрне, давай күрсәтим, монда минем бардак, конечно, теге табак савытлар, менә карагыз. Менә минем монда, менә. Менә шушындый салфетка белән мин посуданы жуам, име? Менә бик жирный булганда, менә хозяйственный сабын кушам, менә минем паста мистик. Менә шушындый дискен волвим, моның белән вообще вещь бөтен нәрсәне чистартам. Моны, плитәләрне, духовкаларны, менә это все нитә. Вот это у меня полотенце я вытираю столы везде, это очень хорошее, оно сразу впитывает все, в 2 раза больше жидкости, сразу у меня нитя. Это у меня полотенце тоже гринвейвское. Так, у меня мында экосортны күрсәткән идем инде, менә монда минем комплекс С комплекстары, менә монда минем витаминнарым тора, күрәсез име? Вот. Тагы нәрсә күрсәтим соң инде кухняда гринвей. Менә монда минем, вот. Монда минем тоже, видите, вот Бранхолюкс, Ункаретра. Менә бу, это все мои БАДы, которые я пью. Тагы нәрсә? Коктейль бар инде, менә монда коктейль, чәйләрем бар менә монда. Вот чәйләр, успокаивающий, пищеварительный. Бусы минем не өчен дыхательная система җиткерүдән. Короче, вот это все, что под руку только попалось. Так что вот. Тын жердә минем гринвей. Мин бик канагат. Менә шуның белән монда швабра еще тора. Менә мондай шундый бик матур гына швабра бар. Менә аның белән бик тиз сетрес булса, менә шулай итеп сиптерә дә ул. Менә су биткән аның эчендә. Менә монда су саласыз да, и шуның белән шалт-шалт и сиптереп шулай жуасыз. Вот. Все, дуслар, бик зур рәхмәт. Сезнең белән бик күңелле булды. Күптән эфирга чыкканым юк иде. Яңа еллар белән күңелле, бәрәкәтле, мул, сәламәт, бәхетле ел булсын. Амин, амин. Барыгызга да уңышлар, хәерле матур көннәр. Пока-пока. Ашларыгыз тәмле булсын.